Biz indi qonağımız Татарстанның атказанган артисты Рөстәм Насыйбуллин белән әле сау булашмадык, чөнки әле сөйләшер сүзләр бар. Рөстәм, сөйләшер сүз дигәннән безнең радио тыңлаучыларыбыз сине яратып, синең тавышың белән илһамланып, сәламнәрен җиткерәләр. Укыйммы? Укыйды. Рөстәм Насыйбуллин искиткеч сәләтле җырчы. Алга таба да аңа бары тик уңышлар, сәламәтлек, бәхетле тормыш телим. Алга. Рөстәм, кайсы яктан икән син тумышың белән дип язганнар. Шуны да сөйләп үтәле. Рәхмәт бик зур. Мин үзем Шалы шәһәрендә туганмын инде. Әтием Норлат районыннан, әнием Сарман районыннан. Шулай булгач инде. Син шулай әйтеп куйдың, туган инде теге. Миңа әйттеләр кебек яңгырый булды. Аннан соң инде Норлат районы Кизләү дигән авылга күчеп кайтып киттек без. Шунда мәктәпне бетереп, Мәктәп елларын шунда укыдым. Димәк, синең өчен туган җир ул Яршалымы, әллә инде Норлат районы Кизләү авылымы? Бөтенләй Татарстанда йөрим мин. Менә Татарстанда туганмын. Рөстәм, әле тагын шундый да сорау, чит җирләргә концертлар белән, нәкъ менә Татарстанның данын яклап та барасыз, чыгышлар ясыйсың. Менә ул якта яшәүчеләр сезне ничек кабул итәләр? Анда менә җир су дигән хис бармы аларда? Туган җирне сагыналармы? Милләттәшләребез ни хәлләрдә? Милләттәшләребез. Әлбәттә сагыналар инде, җылап тыңлыйлар җырларыбызны. Менә әле күптән түгел генә Кемерово өлкәсендә булдык, аннары Омскида булдык. Муса Җәлил безгә һәйкәлләр ачып йөрибез. Бүген менә төнне Алла бирсә Бишкек шәһәренә, Киргизиягә очам. Булай менә күргәч, анда яшәүче милләттәшләребез кая әле Татарстаннан килгән кешеләрне тотып карый. Әле кочаклыйм әле диләрме? Анда инде теге протокол буенча бер генә җырларга мәйтәм халык килгәч иде тагын җырлыйк инде. Аларның тыңлыйсылары килә, шулай итеп җырлар куштырып, алар өчен тагын җырлыйбыз без җырларны. Аеруча нинди җырны яратып кабул итәләр? Бармы ул андый җырлар менә? Бөтен җирдә дә менә Наура диләр бит әле менә шулай уза торган. Бар инде алар берәү генә түгел, теге элеккеге ретро җырларны инде халык белә, шул җырлар белән үскәннәр алар. Мәсәлән, Сарман вальсы, Киек казлар, Рөстәм Яхинның романсы, күп инде алар. Инде теге гимнга үрелгән туган тел җырында. Туган тел сез инде. Кара әле, Сарман вальсы дидең дә, әйдәле музыксыз гына акапельно бер куплет. Ярыймы? Авыр хәлдә калдырмыйбыз син. Тавыш уянды инде. Репетиция булды. Бер генә куплет. Безнең радио тыңлаучыларыбыз, чөнки монда синең тавышыңны рус телендә дә ишетте инде, җыр белән рәвешендә дә менә акапельно үз тавышың белән генә югары. Әйдә, Рөстәм. Кайткан чакта Сарман буйларына сүзләрнең туҗыгына мәңге калырга. Кыргышың ташлап кырык якка чыгарсыңмы каршы алырга. Кыргышың ташлап кырык якка чыгарсыңмы каршы алырга. Каршы алыр кешеләр булып торсын һәм инде якын кешеләр безне шатландырып кайтсын, туган җиребездә бәхетле булып, сау сәламәт булып яшәүләр ясын барыбызга да дип Рөстәм килгәнең өчен рәхмәтләребезне җиткерәбез. Үзегезгә рәхмәт. Алга таба да менә шушындый кабатланмас тавышың белән тамашачыларны, радио тыңлаучыларны сөендереп торырга ясын.